Табын артындағыларға сәйдәрінің тәмле болуын, юлдағыларға имен сәфәр теләйбез. Алдағы хүдібез руль артындағыларға файдалы булыр. Студия қонағы автобілгіз Хәлим Әюпов 250-4500 телефон хандары һезден қарамақта. Хәлим Ғайсалы, хәйірлі ерте. Итәнмегез. Бұна тышта яз тантанайты, ерғанақтараға қияш қыздыра, еме? Водительдер өсөн ошы осыр немәһіменен хауфлі? Ол әлі түнне туңдыра деп әйтірге бола. Күндіз үретті көп водительдер, әлі мұна мен білген водительдерді көбі ейге тәгәрмеске күскендер. Мұна бітінде иртен бұрлауық уақытында ол тәгәрмеслермен жүріп болмай. Мұна шуны хымынан қорқыныз, һәм көп урында қадар соқырлар, юлда нық соқыр көп, һәм соқырлардың аның әр бірінің өдінің размері болдарға тешті әйттәк та бола әйме. Әгер енді соқырдың ұдынығы 60, кеңінігі 15, тәрәнігі 5 сантиметрдің да арта, ол соқырда Йөрү тойыла һәм кәртеленерге тейеш. Йөрү тойылмай, кәртеленерге тейеш. Ол соқырдан бұла йөріп болмай ол барыбыр. Әгәр дә шул вакытта авария булһа, нисек хәл итәргә? Әгәр инде шул вакытта авария булһа, һәр бер юлдың үзенең хуҗаһы бар. Һәм шул соқырдың да хуҗаһы бар дип әйтергә була. Аны ГИБД хезмәткәрен сакыртып, тәгәрмәс тичелдеме, ул теге каршы як юлга машинаң менән сыгып киттеңме соқыр аркаһында тәгәрмәсек тишелеп яки инде ул инде машинаңны автомобилеңне атып бәрһә каршы як юлга. Шул вакытта мына аны шул ГИБД хезмәткәр сакырып, акт төзеп, һәм шул соқырдың хуҗаһын табып, тәүдә аңа претензия алып карар кирәк, әгәр ала килеп сыкмаһа инде суд аша хәл итеп була. Хәл итеп була. Һәм күп кешеләр хәл иткәннәре бар аны шул хәлдә. Бына бит. Һез үзегез кышкы тәгәрмәсләрдә яйгәгә алмаштыру турында касанрак уйлай башлайһыгыз? Моны әле ул елына карап. Бездә бит декабрь, гыйнвар, февральдә мотлак рәвештә кышкы тәгәрмәс йөрергә тиешбез. Ул бит моны нисек безнең Россиядә төрле җирдә төрлечә һава торышы. Әле Краснодар ягында қар әрібітті, алма сәске ата башлаға, біздің Баймақта қыш башлана ғана. Біздің Башқұртстанда қыш? Башқұртстанның да түрлі орында түрлісі хава тұрышы бітінді. Шының үшін юллар кепмейінсе, мен тәгәрмәсті алыстырғаным yok. Ол әр вақыт апрелінің ұртылады терәхіне тұр келі. Көлиялы юлдар көбәйді бит, инде, ебет? Бұна шул тәгәрмәс көлияға тайғақ юл вақытында әләкә кіріп кетті, несек онан сығырға? Ул тәгәрмәс кәлиягә ләккә, автомобиль кәлиягә ләккә. Анан сығырға бик тырышып барырға кәрәкмәй. Рульден ныклап тотырга кәрәк. Һәм шул кәлия менән әзгенә тизлекте кәметеп, елап кына барырга кәрәк. Һәм әгәр инде зур тизлектә кәлияны сығырға уйлаһагыз, ул вакытта ул кәлия һезне каршы як юлга, я бордюрга, я инде обочина ягына, я көбетка атып бәргә мөмкин. Шуның өчен кайда сыгарга мөмкин, тизлекте әзәйтеп, шул вакытта гына кәлияны сыгарга кирәк. Әгәр дә инде моны күп водительләр күргәнем бар, кәлияга эләктеләр, рульләре бер якка борылган, я уңга, я һулга име. Һәм алар шулай китеп бара. Һәм шул вакытта инде кәлияны бер ташка эләккәнме, кәлияны бер соқырына эләккәнме, шул вакытта автомобилде каршы як юлга яки икенче якка атып бәргә мөмкин. Шуның өчен кәлияны сыгыра бик тырышып барырга кирәкмәй. Аңлашылды. Яз мизгелендә автомобиль менән идара итүнең төп кагыйдәләрен әйтеп үтмәксегезме безгә? Моны бая әйтеп киткәнемсә, бит язның төп кагыйдәләре шул. Төнне туңдыра, көндез үретә. Кайһы вакыт моны бүгенге күк кар ява, әле бит иң хәвефле вакыт йөрүгә иртән. Әле кар яуган бүген, кар астында боз. Шуның өчен әгәр еүлләр сага торган ергә, светофорларга килеп туктаганда һәм ихаталарда бик хак булырга кирәк. Әле автомобилде урында гына туктатып булмай. Хот тәгәрмәсең шиповны булһала, ниндәгән тәгәрмәс булмаһына бик хак йөрергә кирәк. Тизлекте арттырырга кирәкмәй. Һәм дә инде моны кыш көне без әйтәбез күп вакыт дистанция тип кенә әйтә. Ул дистанцияла һәм интервалды хакларга кирәк. Интервал моны ул теге машинаның кырыендагы дистанция дип әйтәктә була. Күп водительләр ямнарды, соқырларды урап үтүрсен, күзгә карап өлгермәйсә, я һулга, я уңга бурып бергә мөмкин. Шул вакытта әгәр инде интервал булмаһа,
авария булыруы мөмкин. Йылына бернисә тапкыр юл кагыйдәләренә кагылышлы яңылыктар индерелеп тора. Әлегә ниндәй яңылыктар бар? Яңылыклар күп. 13-нче елдан алганда инде әле булай әйткәндә 20 артык яңылыклар кирде дип әйтергә була. Яңылыклар кирде автомәктәпләргә, укыту турында яңылыклар кирде, юлга, яңылыклар кирде. Мына штрафларга. Шуның өчен әле иң һуңгы яңылыклардан бер дип әйтергә була. Әгәр инде водитель танытмаһы югалтсагыз яки ул гамәлдән сыкка, шул вакытта барып водитель танытмаһы алган вакытта миткомиссия кагыды кирәкмәй. Ул инде барханала түгел, әгәр инде һез водитель танытмаһынан мәхрүм ителгән булсагыз, яки водитель танытмаһының срогы үткән булса, 10 елдан алыштырырга, ул вакытта миткомиссия кагыды мутлак. Зур рәхмәт һезгә, әңгәмәгез өчен һезгә уңышлы көн теләйбез. Студиябыз кунагы автобелгес Хәлим Аюпов менән яз мизгеленә автомобильне идара итү кагыйдәләре менән таныштырдык. Зур рәхмәт һезгә, Хәлим агай. Исән булыгыз, хәерле юл. Хәзер һезне минең коллегам Дмитрий Каретка сәламләр.